Студент вакыттарыбызда Зәки Арсланович Алибаев бездә Шуңкарга икенче журналга, башкорт журналына язылмахак, имтиханнарга индермәй торган инде. Шуңа уга килеп квитанциябызды күрһәтеп, имтихан бирә торган идек. Шулай итеп мәҗбүри рәвештә туган һөюем һаман да бар. Һәм шулай итеп журнал белән танышып китеп, хәзер инде рәхәтләнеп укыйм. Һәм укытучыларыбызга шул рәхмәтлемен. Хәзер Мәскәүдә торам, шулай булса да, мөмкинлек булган сакта журналды алып укыйм, һагындыра, башкортча укырга килә, телде онытмас өчен. Һәм моныһыннан да журнал үзе бик кызык, әңгәмәләр, хикәяләр, төрле тормышта булган хәлләрне кызык итеп һәм дәрес сымаграк итеп язалар. Һәм акыл белемгә генә һәм бик яхшы журнал. Яшьләргә кәңәшем: язылыгыз, укыгыз, үзебезнең телебезне онытмаек.